Бүгінгі күндә Татарстан буенча шәхси счет белән идарә итү хезмәтенә йорт хуҗалыкларының 90% тоташтырылган. Шуңа да гапади операцияләрне һәркем башкара ала. 2010 елның 27 июлендә 210 федераль закон чыкты. Бу закон буенча идән чыкмыйча гына һәр гражданин квартира өчен, газ өчен, су өчен, ут өчен һәм налогларны түли ала интернет аша гына. Аның өчен интернетка кирип портал государственных һәм муниципальных услуг дигән порталга керәбез. Хәзер без сезгә газ өчен ничек түләү рәвешен күрсәтәбез. Портал государственных муниципальных услуг Республика Татарстан. Кирдек. Үзебезгә кирәк түләүне табабыз. Без газга түләргә телибез. Шуның өчен ЖКХ оплата коммунальных услуг дигән менюга керәбез. Бу менюда күрәбез квартира өчен түли алабыз, ут өчен, җылы өчен, газ өчен һәм квартирага сигнализация өчен түли алабыз. Хәзер без газга түлибез. Моның өчен Нурлат газдан килгән квитанциядә безнең штрих-код бар. Бу штрих-кодны һәрбер цифрын кертәбез билгеләнгән юлга. Штрих-кодны кертеп бетергәч, тикшерәбез дөрестлеген. Порталда бөтен нәрсә өчен түләүне эшләп була. Пластиковый карта бар вакытта гына. Һәр кемдә эшләүче бөтен гражданинда бар менә безнең шундый карталар. Бу карталар белән бөтен төрле түләүне без эшли алабыз менә бу порталда. Эшне дәвам итәбез. Ничә сум акча кирәклеген менә монда куябыз. Акча квитанциядә күрсәтелгән була. Бу биттә без үзебезнең газовый счетчикның күрсәтмәсен яза алабыз. Һәм кайчан без бу показанияне караганыбызны. 24 декабрьдә без показания счетчикны карадык. Беренче мәртәбә түләгәч, әгәр беренче мәртәбә түлибез икән, демәк безнең уже бу порталда бөтен үзебезнең булган фамилиябез, адресыбыз бөтенесе күрсәтелә. Әгәр беренче мәртәбә түлибез икән, без менә бу кызыл тамга белән күрсәтелгән юлларны барысында без тутырырга тиеш. Менә без аларны тутырабыз. Татарстан, шәһәр исеме, урамы, йорты һәм квартирасы. Эшебезне дәвам итәбез. Менә монда продолжить дигән кнопка белән. Бөтен нәрсәне тутырып бетергәч, безнең өчен тикшерү өчен менә шундый бит килеп чыга. Тикшерәбез үзебезнең фамилиябезне, шәһәребезне, урамыбызны, штрих-кодыбызны, счетчикның күрсәтмәсен һәм ничә сум түләргә икәнен. Эшне дәвам итәбез. Бөтен безнең тутырган күрсәтмәләребез дөрес, шулай эшне дәвам итәбез. 5 минут һәм өйдән дә чыкмыйча, чиратта да басып тормыйча, сез үзегез барлык түләүләрне башкара аласыз.